Татарстанның халыклар дуслыгы йортында Әйдә Шаярт фестиваленең финалы узды. Әйдә Шаярт фестивале башланып китте һәм бүген ниһаять финал. Кайсы команда җиңер? Моны җүләпсәләре хәл итә. Әйдә Шаярт фестивале 3-нче сезонын финал белән тамамлый. Финалга барысы 6 команда чыкты. Һәм аларның һәрберсе чемпион исеме өчен көрәште. Уен 4 өлештән торды. Мәзәкләр күрсәтү, импровизация, видеовизитка һәм танылган кешеләр белән берлектә чыгыш ясау. Бер елмая торган смайл һәм 4 моңсу смайл. Беренче чемпион булабыз дип килдек. Әлеге вакытта ничә елмая торган һәм моңсу смайл. 3 конкурска барысы да безнең елмая торган, 15 елмая торган смайлик белән барабыз. Димәк, җиңү сезнең кулда бүген. Алла бирсә, өмет итәбез, өметсез шайтан гына. Нәтиҗәдә быел Зәя Бисе һәм Крәшеннәр КВН командалары чемпион исеменә лаек булды. Җиңүчеләр 100 мең һәм грамота белән бүләкләнде. Динә Нәҗметдинова, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары.